Бүген монда республиканың барлык югары уку йортларыннан да командалар килгән. Фойеда аларның кайфын Шаян ТВ яшьләре күтәрә. Сәхнәдә дә студентлар, залда да. Татарстан президенты үзе дә студент елларын искә төшереп, тантанадагыларны бәйрәм белән котлады. Һәммәгезгә дә уңышлар, исәнлек, саулык. Гел шулай матур булыгыз, гөрләп торыгыз. Бәйрәмләр сезне. Казан дәүләт медицина университеты отрядының командиры Азалия Әхмәтшина командалар арасындагы конкурста катнаша. Кышкы сессия тәмам, әмма ял итәргә вакыт юк ди. Ул хастаханәдә эшли. Мин 7-нче больниста эшләдем, кызыл зонада да эшләдем. Эшләдек тә, волонтер иттек, лекарстваларны пациентларга игә алып килдек. Вот, хәзер көнгә дә без шулай йөрибез, булышабыз. Республика дәрәҗәсендәге чара 16-нчы тапкыр оештырылган. 354 катнашчы ел студенты исеменә дәгъва кыла. Монда ел саен да кыйснашырга була. Талант бар икән, чикләүләр юк. Мин беренче тапкыр катнашмын. Теге елда мин бу номинациядә лауреат булган идем. КФУда 2019 елда шул номинациядә мин җиңдем. Без вообще Татарстанның бөтен сферасында да катнашабыз. Үзебез без медицина университетыннан bütün мероприятияларда медицинское сопровождение булып катнашабыз. Ел студенты премиясында гран-при иясе Рөстәм Миннеханов үзе игълан итте. Залда утыручылар тын да алмыйча җиңүче фамилиясын көтә. Кто же стал обладателем гран-при? Так, Нургалиев. Гран-прига Казанның Тимирязев исемендәге инновациялар университеты студенты Дамир Нургалиев лаек. Җиңүчеләр 30 мең сум акчалата премия һәм Россиянең киләсе кайсы югары уку йортында белем алу өчен грантка да ия. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.